өмірні, сүй халқыңны, сүй халқыңның дүниясын. Яз бұз кетті. Инде зур ташудан қалған кесеклері генә аға. Әлеге фасылның ғажайып зур күшкә ия матур мизгеле ул. Бұз кету. Ниндидер яңа башлангычка юл ачылгандай була. Әле салкынча, тик кайдандыр жылы сулыштай дулкын агыла. Без Нократ буенда күзәтәбез. Агымсу битарафлыктан арындыру кешенә иядер. Әз генә назлаган кояш нурына бирешеп, талып силәре чыккан. Бар җиһан җылы көтә. Без һәр вакыттагыча юлда. Шул арада табигать үзгәрешләренә күз салып калырга тырышабыз. Анда халкыбыз холкына хас көч тә, нәфислек тә бар. Алдыбызда Киров каласы. Тик әле шәһәр дулкынына кушылмыйк. Ә Нократ елгасын кечеп, ышыкланырдай таулары булган Карино, ягъни Нухрат авылына юл алыйк. Ул Киров өлкәсе Слобода районында урнашкан. Нухрат халык телендә көмеш дигәнне аңлата икән. Нухрат авылын төрле яклап таулар шылгап алган. Иң кызыгы аның һәммәсенең исеме һәм шишмәсе бар. Менә мәсәлән минем каршымда Фатыйма тауы. Менә әлеге шишмә шул тау итәгеннән чыккан көмеш су. Бәлки авылның исеме дә шуңа бәйледер. Шишмә суы шул. Көмештәй чиста, саф. Иң кызыгы әлеге авылда һәр таудан шишмә шыта, башлангыч ала. Аларның саны 10ннан артык. Һәр берсенең исемнәре бар. Сутора, Темни, Әүлия, Күз. Әлеге шишмәнең суы шифалы икән. Күз чиреннән арындыра торган көче бар дип сөйлиләр. Кыскасы бар шишмәне атап та күрсәтеп тә бетерә торган түгел. Ә менә авылның исеменә килсәк, аны Карино дип атыйлар. Ә халык телендә Нухрат дип сакланган. Безгә аны шушы авылда гомер итүче, тарихын өйрәнеп, инде күп еллар теркәп баручы Венера ханым Касыймова сөйләде. Карино авылы язмаларда 1484 елны искә алына. Город Арск, Татарстанда, андан князьлар келгеннер бу якка безгә. И вот алар обосновать еткеннер үзләренең барда свиталары белән келеп инде монда бу авылны. Аңынчы монда Алтын Урда чорында ук Бисермән, Ширмеш, Утмуртлар, Идел аша килеп әлеге тауларга урнашкан булган. Бу хакта тау исемнәреннән, таш язмаларыннан белеп була. Касыйм, Дәүләт келген, андан Дуняш келген. Вот алар ул князь свиталар белән келеп, значит, аларны объединять етелер, бесермяннарны, удмуртларны под свое крыло алалар. Татар князьләре бу җирләргә ислам динен алып килә. Алар тауга түгел, ә аның итәгенә елга буена төпләнә һәм авылга нигез салына. Ике шишмә бу җирне 4кә бүлә. Һәр бүлегендә бер затлы нәсел урнаша һәм исем бирә. Шулай итеп, Касыймов, Арсланов, Ильясов, Абашевлар авыллары хасил була. Дөресрәге җирлеге, чынлыкта бу бер зур Карино исемен йөртүче авыл. Вот Карино деген исем очень, конечно, странный, бер кемесе дә точно белмәенде. Как будто ул арский князьяларның бик күптәнге предкалары булганнар, булганнар от Каринбайдан. А еще такая, андай версия бар, что в энциклопедии Дакара Карино это переводится это как гиблое место, как мында нетеге булган. В общем, дремучие леса булганнар и низменность булган инде. Вот от этого соображения алар инде как будто Карино обосновали, но точного названиясының определениясы yok. А Нухрат это вот сыңрайында мына бу арский князьялар келелер, и вот алар сыңра переводить етелер Нухрат деп. А Нухрат неліктен Нухрат булган? Вот эти бесермяне аларның монеталары булганнар, серебряные монеты. И алар ул монеталарын Нухратками называть еткелегеннер. Димәк, көмеш сүзе юкка гына телгә килмәгән. Тарихны дәвам итсәк, бу авылга нигез салучылар барысы да мәчетләр салдыра. Ул вакыттагы патша Василий III аларны Мәскәүгә чакыра һәм әлеге җирләрне, сулыкларны, тауларны татарлар карамагына бирә. Авылны 7 мәчет манарасы азан тавышына күмә.
Ни кызганыч, былгавыр елларда аларның манаралары киселә. Бүген аның берсегенә үз вазифасын үти. 800 еллык тарихы булган авылның урамнарыннан узабыз. Затлы нәсел эзләре калган микән дигән уй килә башка. Гасырлар аша таш мәчетләр сакланган, дөресрәге биналары. Касимовская деревня деп называться әткенде. Касимовларыбыз шақтай. Деревня Арысланова болған. Арыслановлар бар, менің девичий фамилиям Арысланова. Мәшіт бір мәтик ясама қылнабыз мәшітні. Ескі мәшітні восстанавливать етебіз. Школабыз бар. 28 бала оқилар. И детсатыбыз мәтик бір группа бар. 3 яштен 7 яшкала бір группа. Бір зданияда детсад, больница, библиотека бір зданияда и школабыз отдельно бір зданияда. Ял көне булу сәбәпле без балалар белән клубта гына очраштык. Укучыларны татарча биергә өйрәтәләр, җыр буенча бәйгеләрдә дә катнашалар икән. Мәсәлән, Киров шәһәрендә узган Татар моңы фестивалендә без Нухраттан җырчы кызчык Алина Касимова һәм аның әнисе белән очраштык. Мен Еремин музыкальная школаға, и анда мені үйретелер йырламаға. А татар йырларны миңа болыша үйренмеге мама и менің әбием. Чтоб өзінің традицияларын ұнытмасын, чтоб тілін білсін, халықларын өзінің яратсын. Әлеге шарага без әйләнеп кайтырбыз әле. Хәзер кабат Нохрат авылы белән танышуыбызны дәвам итик. Нәсел җипләрен ачыклап, шәҗәрәләрен булдырган милләттәшләребез бар бу авылда. Шундыйларның берсе Фирүзә ханым. Аларның нәселе гомере буе бер хезмәттә булган. Династия связистов. Бөтенсе эшлегәннәр почтада. Сугыш вакыттан япшып, хәзерге вакытта ла эшлейләр связистами почталарда. Бабамым сугыштан кайтты бер аякта гына. Авылның иң калку урынында Бөек Ватан сугышына багышланган һәйкәл тора. Ул чәчәкләр белән күмелгән. Нохрат авылыннан сугышка 880 кеше китә. 634 сугыш кырында башын сала. Туган җиренә исән кайтучыларның саны бары 257 кеше була. Без һаман әле сугыш фаҗигаләрен оныта алмаган ветеран белән күрешеп сөйләшеп алдык. Biz manda avulda tulduk, avulda içtik, kendi sonra 7 klası bitirdim de 7 klasta ana Kirov'a gittim okuma Povar'a. Povar'a, Kirov'ta dedim Povar'a, Poltaraga'da etmedik biz yarısı okuduk da soğuş yapıştı. Әле яңа гына эшкә тотынган егет капчыгына кирәк ярагын сала да хәрби комиссариатка китә. Аны озатучы да булмый. Агачта каргалар гына каргылдап калды. Хәерле юл теләп дип шаярта Габделхак абый. En birinci Leningradsk областқа біздің еттілер. Сыбызқой районда оқытмады үйретілер де, Leningradsk областқа анда бұлыққадайды әлі. Аларны Ладога күле янында туктаталар. Төнлә аны кичеп 40 чакрымлык юл узып Токсово станциясына җитәләр. Монда 281 полк миномет алайын оештыру эше алып барылган була. Минометларны атлар тарта. Татар атлы халык икәне билгеле. Синнән дә яхшы караучы булмас дип Габделхак абыйга атларны тапшыралар. Яшь сугышчыларны нибары 8 көн укытып, 1942 елның 22 мартында сугыш кырына озаталар. Войска, минометные войска это сыграны. Миномет, тяжелые минометы были. 120-миллиметровые минометы были. Они тяжелые считаются. Полковые. Вот, они были до конца войны. Вот, бізді түнеттер ебердеріне сымыра түнеге ол венгерский территорияға ләкті біз посетней. Сугышта күргән газапларын сөйләргә бик авыр Габделхак абыйга. Күземне йомсам, һаманда үле гәүдәләр, өзелгән кул, аяклар күренә ди ул. Елларын, көннәренә кадәр хәтерләп сугыш вакыйгаларын җиткерә. 1944 елны минометларны йөртүче атларны алалар.
Габделхак абый алардан көчкә аерыла. Сугыш юлын ул миномет төзәүче буларак уза. Гыйнвар аенда Ленинград өлкәсе тулысы белән фашистлардан азат ителә. Псков ягына юнәләләр. Бик авыр иде, март аена кадәр кар өстендә йокладык ди ветеран. Ничә чакрым юл, йокысыз төннәр булган исәпсез. Балтык буйлары Чехословакия, Венгрия җиңү көнендә шунда каршылый ул. Мен 2 часа стоял на постуда. Sonra kırıp şaraya kırıp yattım. Yukarı gittim. Yapıştı. Atma kırgın. Ve yanında товарища yapmaydı. Только их. Окружение, наверное, попались. Наверное, мы окружение попали. Что ты так стреляют? Sonra yigirip çaktık sarayga avsamakla bilen. Arayımız bettisi kökke atırlarıyla. Savaş 8. Mayın. Biz Киров өлкәсе Слобода районы Нохрат авылында. Аның көн күреше, халкының яшәеше кызыксындыра үзебезне. Йорт төзелешләренә дә игътибар итәбез. Зур капкадан керү белән үй алдына түгел, йортка узасың икән монда. Урманыбыз якын булганга агачтан салгалаганнар. Нече әйтәсе, bir zor peş oturtqalaganlar urtasına iyinin anın köre trubaları da urtada iyinin bu şağa zor peş чтоб ekmek pişirme bulsun iyinin urta birinde bütün kişinin zor peşleri oturarlar. Баскычтан ук түбә белән капланган, йортлар артык зур түгел, элекеге байлар гына икешәр катлы итеп төзи торган булганнар. Ишек алдыга кергәчен соңра инде сарайга кереп иге керебез. Бакчалар арт яктан иләрнең артларында бакчалар, ничалар, абзарлар утырталар хайван тотатырган. Аннан тагын бер үзенчәлекле күренеш. Авыл кешеләре шәҗәрәләрен өйрәнергә, теркәргә ярата. Ә менә һәр нәсел пи, ягъни кушамат белән атала икән. Фамилиялар буенча бер-берсебезне без әйтмәйбез. Сырасалар нинди без пи дейбез. Мен, например, анам Якун пи, атам менем Сулейман яктан чыккан кеше. Сулейман пи. Менә шундый мавыктыргыч, иң мөһиме, ачылып бетмәгән тарихы белән җәлеп иткән авыл ул. Карино яки Нухрат. Монда газ юк, утын ягалар. Әмма дә ләкин тырыш авылларын яратучы халкы бар. Алар утын да кисә, йорт тасала, хәтта менә шундый кызыклы тракторларда җыялар. Нәкъ шушы тракторның хуҗасы Муллаҗан белән танышабыз да инде хәзер. Менің бұл яйкін сукалайда, культивировать гривенде кесе, яда, қырқын бульдозер мышлеймен, яйкін бітті. Бұл ясаға менің керойыз формасында. Сборный машина, двигатель Окадан, маслары Москвичтан, раздаткасы Нивадан. Ну, мына ақырынан каждыкан ябыз. Әші тұрып болмай, ансы келмей, оны ясайын бір ел өттебіз. Мына запаста тағын тұралар. Тағын неке қылынмаға. Кайда гына барып чыкма, авылын яратып, язмышына рәхмәтле булып яшәүче милләттәшләребез булганга куанабыз. Бер караганда нинди генә ераклыкта булмасын, авырлыкта яшәмәсен, туган йортың бер һәм ул кадерле. Тик күпләребез уясын югалткан кыштай дөнья гизә. Дөрес, һәркемнең үз юлы. Ә менә Кибишевлар ата-бабалары нигезеннән китмәгән һәм бәхетле. Авыл ничек рәхәт ул? Туган ил хаман керек була үзеңә. Тұрған түсте родные стены бәтес булыша тұрмаға. Мен шағаре тұрма мен ауыррақ. Ауылдан өзіңше. Гіл ауылда әш болай. Бұрылтаң да әш табас өзіңе. Әші тұрып болмай ауылда. Авылда гына түгел, татар халкы гомумән эш сөючән, чөнки ул һәр нәрсәдән ям таба. Муллаҗан Габделҗан улы хатыны белән 2 бала үстергәннәр. Алар да яраткан хезмәтләрендә. Аныкларына да авыл тормышы якын. Бабалары исә гаиләсендә генә түгел, авыл халкы өчен дә хөрмәтле кеше. Эштән соң гармунын тартып җибәрә дә авылга моң тарата ул. Нухрат авылына гына хас көй, җыр тыңлап кайттык без монда.
санап үтесің, нұхрат күпірсексен тақтан есек санап үтесің. Туып өскен нұхратымның есек ташлаға кейіп. Туып өскен иллерімнің есек ташлаға кейіп. Бұл еру андай санала бұл. Мана кім ташлап кете туған иллерін аларға кәсіптәті бұл. Туып өскен ауылларны ташлап кете бек ауыр бұла. Туған орындар всегда якын бұла өзіңе. Вот оның яртағы видимо туған иллеріні. Кеткен кісілерге әйті мен, конечно, кім кетті ауырлықтан кін есепмесеге. Ну, почему-то кетелер, еңілік іздепмеді, есепмесеге. Мына біз қалдық, тұрабыз, ұлық тұрабыз. Я думаю, не хуле тұрабыз халықтардан, кеткен халықтардан. Тормышта төрле хикмәтләр бар. Кемдер зарлана, кемдер барлыгына куана. Тырыш хезмәтеннән тәм табып яшәгән милләттәшләребезгә сокланмый мөмкин түгел. Тагын шунсы да бар. Моңсыз яшәми халкым. Кулына гармонын ала да дәрьяларга аваз сала. Бұл менің гармон, бұл езнекенің қалын гармона. Бұл хромка. Мен өзім уйнаған баянда уйнаймын. Малайларым да баянда, қызым да бұл да уйнай ионика арты. Унығын бітірді музыкальный школаны. Колледжда оқиды, кетті армияге, баянда оқиды, біттесі. Өзіңіз қаян үйрендіңіз? Біз енді туған неден енді қалып бара. Мен атам уйнады, қайнатайым уйнады, жеңелерім уйнай, племянниклар біз бітті семьямыз музыкальныйлар. Гармон ол бик көп бері ол. Гармон бітті yangan yerlerine taraf biri. Nişik aytıyor, yırlap açılmayan küngül, мәңгі açılacak değil. Вот biz taraf müzika bilen. Dönmekin nuharatım, gömüş mikin nuharat. Altın mikin nuharatta, gömüş mikin nuharat. Altından da kıybatırak benim ötüm. Altından da kıybatırak benim ötüm. Яраттык без бу авылны. Аның кешеләре гади, рәхмәтле. Саф һавасы, көмеш шишмәләре, шома битле таулары күңелгә рәхәтлек, тынычлык бирә. Теләкләргә килсәк. Теләк не телеме? Исән-сау торсыннар, бергә торсыннар, бер-берсен бәрмәсеннәр. Күңелле булсыннар, каралык тотмасыннар. Самый добрый була кешене качан тотмасын каралык кеше белән. Бергә буласы. Любой нәне пополам бүләсе әйтегез. Менә мен йөрү бар. Кулымдагы балдагымның исемнәре Муллажан. Туган уты уртак була, мин янганда син дә яндың. Менә шулай гармон тавышларын еракта калдырып, без Киров шәһәренә юл алдык. Күңелдә әз генә ярсу да бар. Авыл кайчандыр көчлерәк булган дигән уй китми баштан. Бит нинди матур урыннарны табып урнаша белгән бабаларыбыз. Таулары, шишмә елгалары, урманнары, кырлары. Бүген ниндидер сәбәпләр аркасында бушаган йортларның тәрәзәләренә нур иңдерәсе иде. Татар йортларына хас гөлләр барлыкка килсен иде аларда. Бір 400 халықтыра, вообще-то 800 прописаны, но алар көпсі ланнарыбыз Кировларда, Кировта, Кирово-Чепецкийда. Язда ұшқан құшлар да кері қайта. Бу йортларда балаларын күтіп алсын да, гүрләп яши башласын иде. Без Киров өлкәсендә. Монда яшәүче милләттәшләребезнең саны 44 меңгә якын. Татарлар күпчелек Киров шәһәрендә Ныкрат аланы, Сосновка, Малмыж, Красная Поляна һәм Көлмез бистәләрендә яши. Баш каласы Кировта 5 меңләп татар гомер итә. Без алар белән якынрак танышырга булдык. Очрашуыбыз матур чара вакытында узды. Мындай эшләр белән шөгыльләнәбез, төрле конкурслар үткәрәбез.
Менә бүген безнең үтте 4-нче межрегиональный фестиваль национальный культур татар моңы. У меня внутри льется татарская кровь. Мы с бабушкой очень часто едем на чаепитие, и там поют хорошие песни. Балаларны өйрәтергә кирәк, безгә онытмаска кирәк, зрә зур матур эш бу. Татар җырлары бик матур, мин аны җырларга бик яратам. Менә шундый чараларда балалар татар моңы һәм аны яңгыратучылар белән таныша да инде. Билгеле, үзләре дә тартыла башлый. Бездә инде Ганина дигән поселок бар инде, анда бик күп зур гармон фабрикасы булган. Легативләр буенча инде 300 мең эшләгәннәр. Баяннар, гармоннар ясаганнар. Кировский 3 гармон баяннары бар инде ул. Әлегедәй чаралар матур башлангычны ныгыта. Тамырга су сибә, яфраклар корымасын. Кыскасы, телебез, гырыф-гадәтләребез саклануга бу бер сәбәп. Мен хочу, чтобы мына молодежь йөрсеннәр монда, үренсеннәр йырламага. Үзем яратам мен йырламага, и чтобы молодежь йырласын, и чтобы белсеннәр татарчаны теге булдырсыннар сөйләшмәгә йырламага. Еллык тарихы булган Дымков уенчыгы әлбәттә Киров шәһәре белән бәйле. Менә әлегедәй матур уенчыкларны балалар үзәгендә ясыйлар. Матурлыкның шиге юк, аны күрә, таный белү кирәк. Кечкенә куллар ниндидер балчык кисәгеннән сыннар ясый. Шуның белән күп нәрсә турында сөйли ала. Еракларда туган җиренә тугры булып гомер иткән милләттәшләребез бик көчле. Алар кайда да, кем белән дә матур итеп яши беләләр. Рәхмәт сиңа, халкым.